Тәүге соклану. Biz 5-6 яшьләрдәге бер төркем малай тегермән артында үрдәк оясы белән балык сүзәбез. Инеш текә кызыл ярлар арасыннан боргаланып ага. Яр астыннан сыркып кына шишмә бәреп чыга. Шишмә чыккан урында суга туйынган соры ком шума ефәк тарттырып куйган кебек тип-тигез. Кулың белән казып чокыр ясасаң, аңа шунда ук сап-салкын су мөлдерәп тула. Туткан балыкларыбызны шунда сала барабыз. Табыш чираттан бер салганда эләккәне миңа булса, аннары Заһрига, Таһирга, аннар башкага. Үрдәк оясы кем кулына керә, өлешенә тигән көмешең. Инешнең кайбер җире тубыктан, кай урыны тиздән. Әмма тегермән тарта башласа, билгә үк җитә, агым көчәя. Ул чакта каядыр китеп югала таш башлар. Без үрдәк оясын бер читкә ташлап, лышма сул булган ыштан күлмәкләребезне сыгабыз, коры урын сайлап, кояшта кызынырга ятабыз. Тирәбездә әбиләр кулы кебек бүртмәч тамырлы уги ана яфрагы үсә. Дымлы ярларны ука чуклы алтын сары чәчәкләр сарып алган. Давыл чәчәкләре. Үзмә, давыл чыгарасың. Тегермән тартудан туктап, инеш агымы тынычланса, тагын үз шөгылебезгә керешәбез. Бу юлы чират минеке. Тирәнрәк урынга тез тиңен теңкерәм дә, үрдәк оясын агымга каршы куеп, суга батырам. Малайлар 15-20 адым түбәнрәк китеп, шупыр-шупыр балык куа. Йөрәгем дөп-дөп тибә. Ни көтәм? Дәү балык, алтын балык көтәм. Һәм хайран тамаша, теләгем кабул булды. Өлешемә көмеш түгел, алтын чыкты. Әнә ул үрдәк ясы төбендә ду килеп сикерә, бәргәләнә. Саргыл тәңкәләре кояш нурында балкып-балкып китә. Ярга чыктым. Малайларның күзе шар булды, телләре тутлыкты. Әпләй, бар икән бәхтең диләр. Шулай булмый ни. Моңа кадәр бу инештә булганы да юк иде, мондый дәү балыкның. Кайтырмын өйгә, ушын алырмын әнинең. Мин артык дулкынланудан калтыранган кулларым белән балыкны үрдәк оясыннан тутып алдым. Тыпырдый, боргалана, ычкынып качмак була. Юк инде, бер килеп капкач. Мин аны уги ана яфрагына төрүп, кепкама салдым да башыма киеп куйдым. Тукта, тагын бер генә күрсәт инде, ди Ханиф. Күрсәттем. Озакта үтмәде, тагын килеп җиткән. Хая һаман теремәле? Тере булмаска, ул сиңа майырык ташбаш түгел лә, дим. Кепкамны батырыбрак киям дә башкалар белән бергә балык куара китәм. Тез тиңентен инешкә керүем булды, артымнан килеп кемдер кепкамны күтәрде. Кая, әллә кайчан үлгәндер инде? Шуны гына көткән икән дәү балыгым, алтын балыгым. Суга шупылдап төште дә, вәссәлам, койрыгын да булгамады. Ханиф авызын иремсез кыйшайтып, мыскыллы елмайды да, һич бер сүз әйтмичә китеп барды. Мин дә әйтер сүз таба алмыйча катып калдым. Белмидем шул әле ул чакта дөньяда хөсетлек дигән нәрсәнең барлыгын. Кеше бәхтеннән көнләшүче, кеше шатлыгыннан кара киюче ичкирле бәндәләр барлыгына соңрак кына төшендем. Ә ул чакта сөмсөрем кыйылып, малайлар төркеменнән читкә китеп бардым. Бер ялгызым кызыл яр итәгенә барып утырдым. Нишләгәнемне үзем дә байламыйча, давыл чәчәге үзеп алдым. Давыл чыкмады. Никтер күңелем давылланды. Башымны күтәрдем, күккә карадым. Һәм кинәт шунда
Bütün кайгы хәсрәтләрем юып алганда юкка чыкты. Күктә, биектә, зәп-зәңгәр төпсез тирәнлектә ике генә өем ак булут йөзә иде. Күземне томалаган мөлдерәмә томан аша, ниндидер сихри тамаша булып күренделәр миңа алар ак болытлар. Моңа кадәр бер дә күргәнем булмаганмы шуларны? Әнием арыш урганда, Айман күләгәсендә чүпрәк имезлек имеп ятканда күзем төшмәгәнме? Бәбкә чирамда аунап уйнаган чакларда искәргәнем булмаганмы? Юктыр ахрысы. Беренче күрүем шушы булгандыр. Күрдем дә күңелемне әсир иттеләр. Ак болытлар, шул көннән соң гомерем буена юлдаш булдылар миңа. Урманнарда йөрсәм, яфракларны аралап, зәңгәр күктән эзләдем. Су кыйнсам, дулкыннарга чалкан ятып, һаман күккә бактым. Җырласам, җырларыма керде шул өем болытлар, ятсам төшләремә. Узын иде гомер юллары. Күп дөньялар гизелде. Идел елгада yüздем. Көмеш күлләргә кармак салдым. Кара диңгез, Балтик дулкыннарында тирбәлгәнем булды. Хакасия далаларын, чулым буйларын таптадым. Кайсы гына суга кармак салсам да, күңелемнең кайсыдыр төшендә яшерен өмет пыскыды. Әлеге алтын балыгым килеп кабар кебек тоелды. Капса әгәр, ни сорар идем икән аннан? Юк, таш булатлар, алтын таулары таптырмас идем. Әй, алтын балык дияр идем мин аңа. Бер ни дә кирәкми. Тик кайтар мине кабат бала чагыма. Сөтле кычыткан шулпасына да риза булырмын. Кайтар. Күрим бер шул инеш буйларын. Күрим ялан кәпием эзләрен.